Нурия Усманова һөнәрендә 13 ел. Пешекче идән юучы булып эшләп алганнан соң багланышын социаль тармакта таба. Бүген аның карамагында 6 өлкән кеше, шуларның 4се 80ннән узган. Бу һөнәргә килергә миңа бер әби киңәш итте. Мин уйладым да кайттым да. Нәрсәгә мин идән җуып йөрим дим. Керим әле мин әйтәм. Үземнең белгән эшем булыр дим. Әвиләр җанында дим. Картлар бит инде булышырга кирәк бит дим. И дөрестә эшләгәнмен дим. Социаль яклау мәшгульлек өлкәсендә, интернет йортта һәм ведомствога караган башка учреждениеләрдә бүгенге көндә Нурлатта 200 ләп кеше социаль хезмәттә. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан аларны район башлыгы котлады. Вы работаете много лет в этом направлении, значит, вы именно те люди, которые любите людей. Именно любите людей, несмотря ни на что, вы держите за свою работу и ответственно ее выполняете. Тайсырның 100 еллыгы уңаеннан истәлек билгесе һәм тармак министрлыгы рәхмәт хатын алучылар арасында Рәүфә Ярулина да бар. Нурлат өлкәннәр һәм инвалидлар өчен интернат йортта 15 еллы пешекче официант вазифасында ул. Әби белән үстек без, шуңа күрә картларны, өлкән яшьтәге кешеләрне бик яратабыз. Эшемдә ашарга пешерергә дә бик яратам. Шуның белән дә мин карт йортына пешекче булып килдем. Безнең эштә иң мөһиме тәмлектер ашарга пешерү һәм картларга мөлаемле якты йөз күрсәтү һәм аларны аңлау. Нурлат ЗАГСында узган тәбрикләү тантанасында социаль тармак учреждениеләре җитәкчеләре дә хезмәттәшләренә котлау сүзләре белән чыкты.